بسم الله الرحمن الرحيم مهربان هم محبت يسبولغان الله اسمه بلن اختبار غزغا بتن دنيا تطرلار كنغرسنن باشقرستان وكيلغة هم باشقرستان تطرلار ملي مدني رفتن ومسنن بلقش پرограмم سنن نوبت تغيش شغارلشن تقديم تبز السلام عليكم عزيز ملت بوغن 5 يون جمغا ارتسند خوزان اكسپا بناسند تطر دين اهلرنن 11-ші форумы башлана. Демек, бүгін әхли ислам жамағаты біз өзінің яқты сахифаларын оша. Біздің халқыбыз жер езінің түрлі түбәкләріне себіліп ешеген халық. Демек, халқыбызның санғаты үшін, ғырыф ғадәтләрі үшін, қырыс халықлы заман керте бола алмады. Халқыбызның қуан тұртышы үстінірәк болып шықты. Бұ жиханда қылған үшләріміз езге болсын, мәңгі ешегіз Мұхаммәд үмметтәрі деп, бүгінгі форумнан сізлерге фикір шәрифлер тәқдим етәбіз. Құрметлі дин кардешім, бірінші шаратта бұ ұшырашу үшін бір құрал болып тұра, сәбәп болып тұра. Түрлі-түрлі мүфтиятларға қорамастан, республикаларға қорамастан, Аллаға шүкір конгресс барыбызды жейді, Аллаға шүкір Татарстаныбызда жиылдық, иртеге де, шымбе күні, иншалла бергерешіп, көрішірбіз, оралашырбыз. Қазір әлігіні ашылышта да мен айттым. Аллах Субхану Тәалі Құрәні Кәрім нәрсе деп айтты? Иннамәл мүминуна ихва. Бүтін мүминар бір-бірсіне қардеш. Теге башқұрт татар ма бүлмей, анасын сен ханафит ма шафит деп айтмей, мүмин болу шарт. Мүмин болсаң, мұсылман болсаң, сен менің қардешім. Шуңа көрі Раббіміз бір, китабымыз бір, қиблабыз бір, хатта тіліміз бір. Милләтебез дә бер, шуңа күрә кардәш булырга кирәк һәм кардәшлек турында онытмаска кирәк. Аллаһ Раббыбыз Азза ва Джалла Коръәни Кәримдә әйтә: "Иннамал мөминуна ихватун" дип әйтә. Мөминнәр алар бер-берсенә кардәшләр дип әйтәлә. Һәм башка аятында Аллаһ Субхана ва Тааля әйтә: "Коръәни Кәримдә: "Я йоханнас, инна халакнакум мин дзакарин ва унса ва джаъалнакум шу'уба ва кабаила литта'арафу инна акрамакум инда Аллаһ аткалкум" дип әйтә. Әй иман иткән бәндәләр, инна халакнакум без сезне барлыкка китерим мин дзакарин ва унса бер ираттан аңа бар буларак хатын-кызны барлыкка китердек ва джаъалнакум шу'уба ва кабаила һәм сезне кабиләләр буларак барлыкка китердек шу'уба ва кабаила литта'арафу инна акрамакум инда Аллаһ аткалкум бер-берегезне тануыгыз өчен дип әйтелә. Инде шушы күргәзмә безгә бер яктан инде Россия күләм мөселманнарын берләштерәдер, әйме, яни шушы выставкада инде без бер-беребезне якынрак таныйбыз, яни кардәшлек җепләре ныгый, менә шәхсән мин инде үземнең әйтәсем килә, дигә әйтик, ярак һәм якын җирләрдән мөселман кардәшләребез белән аралашабыз, күрешәбез һәм ул бик күркәм асылында, яни әйтик, шундый выставкалар оештыру. Елдан ел шушы катнашуыбыз киңәя, һәм дә без аның файдасын күрәбез. Нәрсәдә иң беренче аралашуда, бер фикердә булуда, бер яктан дини мәсьәләне дә алып барабыз, шул ук вакытта безнең милләтебезне берләштерә торган темаларны күтәрәбез. Кайсы аша ел саен безгә әйтерлек сораулар килеп баса, яңа таләпләр килеп баса. Динне саклау, динебезне нинди рәвештә үтәү, нинди иәтиқатта болу, қойсы мәсхәбіні өтәу, хәмді шушы мәсхәбіні өтеген вақытта бізнің Рәсей жерліклерінде нинди модель білен бізден алып барабыз. Әлбәтті, хәр вақытны, хәр милләтінің өзінің ғұрыф ғадәтләрі де бар бітәлі. Аны да іске алырға керек. Шулық вақытта бізнің милләтіміздің мөхімлігі татар тіліміз хәмді келешек переписі вақытында. Нинди исем белән үзебезне атарбыз? Татармы? Татарымы деп? Яки мишәрләрме? Әйе, безне берләштерә торган бер сүз булыр ди, татарлар дигән сүз. Әлбәттә, Аллаһ Субхана Тәала менә шушы форумнарны оештыручыларга, безнең Татарстан Җөмһүриятенең президенты Рустам Рөлеш Миңхановка, Диния Нәзәрәт дөрес, Камил Хәдер Сәмигуллинга, Аллаһ Субхана Тәала бәрәкәтләрен бирсен эшләрендә. Һәм дә шушы форумнардан Аллаһ Субхана Тәала киләчәктә зур үсеш милләтебезгә, динебезгә бирсен. Амин. Миңа милләтнең билгеләре күрсәтелгән һәм исламның билгеләре күрсәтелгән һәр урын кадерле. Анда күп куялармы, әйберне әз куялармы,
Яки мен әлі олай бірлеріні бәкі көрген де болған мұндыр қояндыр. Әмелекін шоңа қорамастан, мұнда бит ислам білгілері. Мұнда бит яқшы китаплар алырға мүмкін. Мұнда ислам аңлататырған сөзліклер алырға мүмкін. Хәм мұнда инде қатын-қыз үшін башаулықлары, башқалары да бар. Мені шушы яқтан исламны аңлататырған атрибутики дилерінден рус айтып әйткенде, шушы білгілеріні аңлататырған әйбірлер болғандықтан, мені мұндай көргезмелер яқын. Хәтті тіге кемшіліктері болса да, кемшіліктері біріншіден ол ерағырақ, екіншіден анда тіге көрсетіп, ерушілер юқ, оннан қарағыз мұндан, оннан үшіншіден алтын күміш артық көп. Біз бітінде алтын күміш кейсі біз кетатырған халық түгіл, бізге китап болсын, бізге исламның тіге шамайлары болсын, башқасы болсын, намазлықлар болсын. Әмелекін шоңа қарамастан, мен өзім қанағат, бұл ештұрулар білен, конгресс біктіге шаулап қышқырып болмаса да өзінің ішін ішілей, ол бит хүкіметі үйішмасы түгіл тағын бір тапқыр қабатлап айтам, ол іштимағы үйішма, әлбет таңа хүкімет ердем ете, әмелекін бары-бары ол хүкіметі сімінен сілей алмай. Мен конгрессның ішін бүтіндей юққа шығарып ташламас ем қой бір кішілер көбек, ол бізде бір болмаған бұшылықтың тұтырды. Бізде бит милли мәселелер бойынша министрлік йоқ. Бүтін дүниада бар, милли ішілер бойынша министрлік, бақанлық, Түркияда да бар. Әбізде йоқ, мен аны Шаймиевқа дайткен едім. Керек, мен шушы конгресс, шушы милли ішілер бойынша министрлік уазифаларын башқара. Бүтін жерде татарларыны барлап шықтық біз. Қойда мұлла жетмей, қойда оқытушы жетмей, қойда китап жетмей, қойда мектеп жетмей. Міне біз түнне ұятып сұрасалар да білеміз бұл айбірлеріне. Біз аны барладық, компьютерға кірттік. Қолдан келген шәйерде мен тағын бір тақпыр әбейтін хүкімет түгіл бет ол. Мұны іштимағы үйішмә ішілей. Шуңа көре мен шақырғанларды әр уақыт келдім, сөзіме әйттім, қоғанда да кетмедім. Қоғанда кеттім деп әйтелер бет. Шақырғанда кел, қоғанда кеттім. Қоғанда да кетмедім. Чөнки бір болса да сөзім әйтем, фикірім жеткірем, өзімнің яратқан кішілерімі көрем деп, мен қаман ішітке әтерселер де келем, өтерселер де келем, түшірселер де келем, Аллахы тәғілі түшірмесін, милетке файдасы болсын деп ерем. Кешегіне үшінші секция біздің өзі біздің халқымыздың мирасын үрену мәселесі торында секция болды, ол мәдениет министрлігі бинасында мені анда бик көп төбәкләрдән килгән имамнарыбыз, мөфтиләребез катнашында үтте. Әлбәттә, төп максат нәрсәгә бәйләнгән иде, ул да булса, үзе безнең борынгы бабаларыбыздан калган ядкәрләрне саклау. Әйе, шул ук кабер ташлары белән бәйле булсынмы, шул ук музейларны оештыру булсынмы, һәм башка-башка шундый мәсьәләләргә тукталырга насыйп булды. Бигрәк тә менә шуны әйтергә кирәк, вакытыбыз кыска булуга карамастан да, халыкның үзенең ишендә булган тиге ата-бабаларыннан килгән шушы мирасый юнәлешне саклауда ничек итеп без аны үзебездән соң калдыру юлларында эзләүне карадык. Аллага шөкер, халкыбыз үсештә бара. Милләтебезнең команда көннән-көн артуын һәм шул ук вакытта менә мондый форумнардан безгә нәрсәгә кирәк дигән вакытыбызда ул берләшү иң беренче һәм без кай вакытта сакланабыз, ул да булса ике мәсьәлә бергә булганда. Беренче туган тел булсын һәм ислам дине. Менә бу ике юнәлеш бердән булганда гына без халык булып та, милләт булып та һәм динебезне саклап та калуда әйе бәйләнештә булачакбыз Алла бирсә. Шуның өчен дә мин һәр вакытта монда килгән туганнарыбызны, алар туганнарыбыздан да артык, ни өчен? Чөнки без бер юлдан барабыз. Бір буразнадан барабыз екен, Аллах тәала һәр кайсыларыбызга шушындай тынычлыкта, иминлектә яшәргә насыйп әйләсен. Инде шуны да әйтергә кирәк, менә имамнар, без татар имамнары хәзер дибез. Әйе, милләт өчен мәхәлләләрдә ул кайсы гына мәхәллә булмасын, менә күз алдына китерик, Рәсәйнең кайсы төбәндә генә булмасын, иң беренче эз салучылар безнең милләттәшләр. Ягъни мәхәллә оештыру булсынмы, мәчет төзү булсынмы, мәдрәсә төзү булсынмы, безнең милләттән булган халык алар файдагына бармасын үзенең иң беренче Аллаһның рәхмәте шушы эшләрне эшли алдылар. Бигрәк тә менә шуның өчен саклану юнәлешендә киләчәктә бердәм булсак, бергә булсак, иншалла без сакланырбыз да, дәвамлы да булырбыз. Аллаһның рәхмәтенә дә ирешербез. Аллаһ Таала разый булсын иде. Бәйрәмләре зөмбәрәк булсын, киләчәгебез ачык булсын, шатлыкта яшәргә насыйп булсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракату. Менә бу җыелыш Мен аманда чырашу, ул үзіне бір түрлі зур бақыт деп айтам, чөнки мені аралашапыз,
Узебездин милятешлер бездин яхташлер бездин куребез. Узебездин курсетебез. Шунун айдан брикусетип тақуям. И туган теле матур телет кемен кемнинг теле данияда куп нерсе белдем син туган телер қалы. Ингелек бу тел белән ән кем бишекта килеген, аннары төннәр буе әпкем хикәят сөйләгән. И туган тел һәр вакытта ярдәмең белән синең кечкенәдән аңлашылган шатлыгым кайгым минем. И туган тел синдә булган ингелек кылган догам ярлыкаган дим үзем хәм әткәм ән кемне ходам. Ни өчен менә бу сүзләрне әйттем? Бөек Габдулла Тукайның кызганычка безнең менә ничек тә булса тел ягыннан бераз зәгыйфләнәбез. Тел ягыннан бераз әзмәз булса да инде менә ямсыз күренешләр бар. Шуның өчен Алла Тәгалә Коранда әйтә: «Мин сезне яраттым төрле телдә, төрле төстә, төрле кабиләләр итеп яраттым», диде. Бер-берегез белән аралашу өчен диде. Шуның өчен менә телебездә сакланса, саф ислам динендә хезмәт итсәк, Алладан тансак, ул вакытта без иншалла бәхетле булабыз. Татар форумнарына җыелып торуы файдалы. Чөнки татар бик таралып яшәй. Шуңа күрә вакыт-вакыт җыелып бер-берегезне күрү әһәмиятле булыйм мин. Әмма гел җыелып тормасак та ярый хәзер. Инде интернет бар, шуңа күрә кай вакытта виртуаль рәвештә дә киңәшергә мөмкин. Ну, татарның электән гадәте бар инде, җыеннар булган, сабантуйларга җыелганнар, шуңа күрә ул гадәт буенча без җыелуны дәвам итәбез. Һәм әгәр дә ул чаралар эштәрәкле булса, бу файдалы. Дөньяда төрле вакыйгалар булып тора, шуңа күрә мин әйтмәсем, бүген без бик шатланып яшибез дип. Чөнки милләтнең хәле бик җиңел түгел. Тәрҗемәләрдә алга таба нәрсә буласын да бик белмибез. Мин уйлыйм, Аллаһыбызны истә тотсак, алда көннәребез яхшы булыр дип. Безнең татарлар арасында, мөселманнар арасында булган күп мөфтилек, минемчә ул вакытлыча күренеш. Алга таба татарның милли аңы һәм аннан соң чын мөселманга әйләнгәч, артка шинде мөселманлык, мин уйлыйм, без ул таркаудылыкка чыгарыбыз дип. Бәлки бик озак көтәсе дә булмас. Бу үзебездән тора безнең. Шуңа күрә алга таба без әгәр дә планнарны, стратег планнарны яхшы кырсак, ул вакытта берләшү һичшиксез кирәк булачак. Халкыбызның, динебезнең бу үткән мероприятие горурлыгы. Халкыбызның донын күтәрү, динебезне саклап калу өчен эшләнгән хөкүмәтнең, Татарстан хөкүмәтенең эшләнгән эше моңа хак моны ничектә бер ничектә сөйләп китеп бетереп булмый. Бу шундый яхшы мероприятие, бу халыкны берләтә, кешене тәрбияли и һәр беребездә горурлык тудыра. Менә мин үзем ветеран вооруженных сил, балалар белән күп занимаюсь, армияда хезмәт иткән кеше. Менә шушында килеп мин үземнең йөрәгемә байлык алам. Безнең халкыбызның бердәмлегенә куанам. Шушы халкыбызның шушындай итеп җыелышып, бөтен Россиядан җыелышып, кем бу мероприятиедә куркылган, ул гомерендә истәлектә калачак. Менә бу горурлык. Халкыбыз яши, донбыз яши, илебез яши, динебез яши. Әлбәттә файдалы, чөнки төрле шәһәрләрдән имамлар, муфтилар киләләр, бер форумда күрешәләр, һәм дә Казанга киләләр. Уйлыйм, файдалы сәламләшергә, фикерләр бер-берсенә биреп, ну, файдасы бар. Файдасы бар, шуның өчен килдек. Бер нәрсә дә үмид итмим. Нәсихәтем һәрбер имам, муфти, мулла булган кеше үз шәһәрдә файдалы булырга Аллаһу Тәгалә насыйп әйләсен. Дәүләтебез өчен, халкыбыз өчен файдалы булырга. Ушбу иң әһәмиятле уйлыйм. Әлхәмдүлилләһ, безнең дин әһелләребез һәр җума саен Аллаһ Тәгалә хәзрәтне дөньяда татулык, иминлек, тынычлык булсын дип соралар, һәм дә мусульманнарга аят Коръан Кәрим аятларын, Пәйгамбәребезнең хадисләрен һәр җума саен
тапшыралар. Бір-біргізді, бір-біргізге хайыр дуада ешегіз. Бір-біргізге мұхабетігізіне көрсетегіз. Кішінің ихтирам етіп, аның хақларын ихтирам етігіз. Шындай юнелішті, шындай дағуатта ешегіз. Алхамдулла, хәм мұсылманлар бұл сөзлеріні ешетіп, бұл юл білен барып, шылай ибадатлар, тұрмышларын алып баралар, иншалла. Алхамдулла, соңғы елларда дин білен бағыланған проблемлар, енді болсам, шу себептен болған начар фикірлер, террорист, яқылары, экстремист, нәрсәрлер, алар аз болды, алар юққа чықты. Шуңа көре, біз үмітлене, біз келесі буынлар, біздің шәкірттләребез, мәдрәсәләрдә укыган вакытта Аллаһ Тәаләнең сүзләрен тыңлап, утхулу фи силмике фатын дип, бу дөньяда тынычлыкны, иминлекне таратыгыз дип, шулай яшәрләр. Әгәр дә без, мәсәлән, мусулман буларак, динебез нигезендә эшне торгызсак, әлбәттә була. Ләкин әгәр дә менә ва амрухум шура байнахум дип Коръанда әйтелгән, ул пайхамбарыбызгә әйтелгән сүз булса да, ул әрберебезгә хакылышлы сүз. Димәк, киңәш, әлеге урысча әйткәндә, сотрудничество, әйме, партнерское сотрудничество, менә ул сезнең арагызда булырга тиеш дигән. Үкенечкә каршы, бүгенге көндә без аның белән мактана алмыйбыз. Безнең верховный муфтиларыбыз бар, безнең бар духовный лидер мусульман всех России бар. Бит андан сифатка етешу ярый Талгат хазрат инде электән элек әлеге 200 еллык дини идараны башлыгы булып килә. Ләкин бүгенге көндә әгәр дә сайланмыйчә, нитмичә, мин духовный лидер мусульман всех России дип әйтү, бу бит инде совсем дөрес. Шуның өчен менә шул киңәш булса, әгәр дә җыелыш булса, әгәр дә бер-беребезне танып, бер-беребездән өстен булырга тырышмыйча генә, әлеге «Иннамә аль-муъминуна ихва», әлбәттә мусульманнар алар бер-бер кардашлар дигән, шул кардашлыгыбыз арабызда булса, безнең исне аермабыз юк бер-беребездән. Әгәр бер-беребезне танкытлай алабыз да, бер-беребезгә нәсихәт тә бирә алабыз, нәсихәт тә ишетәбез. Ләкин әгәр дә адам баласы инде асманга менеп, асманнан башка кешеләргә карай торган булса, аларны бәләкәй генә күреп, шул вакытта әлбәттә берләшү бик авыр нәрсә. Бүген бөтен дөнья татар конгрессы төбәкләрдәге илебезнең дини, милли оешмаларны бер майданга туплый алды. Быелгы җыенның шигаре бөек шәхесебез Тукайыбызның быйыл аның туына 135 елын бөтен дөнья белән тантаналы рәвештә бәйрәм иттек. Бөек Тукайыбызның сүзләренең шигары астында узы. Игътибар иткәнсездер, җыен милли тормыш һәм дин дип атала. Һәм пленар утырыш алдыннан булган әлеге менә бу күргәзмә дә безнең 922 елда Болгар дәүләтендә ислам диненең рәсми рәвештә кабул үтелүе һәм киләсе елны аның 1100 еллыгы бәйрәм итү уңайыннан менә быйылгы күргәзмә дә, җыен да аның нигезе бар. Һәм менә әлеге пленар утырыштагы чыгышларда күргәзмәнең концепциясе дә шуңарга нигез булып тора. Чөнки әгәр дә илебезнең президенты Владимир Владимирович Путин тарафыннан карар чыгарылып, 2022 елда Болгар дәүләтендә ислам динен кабул ителүгә 1100 еллык дип игълан ителгән икән, аның нигезе менә әлеге җыеннарда. Ан бу эшнең нигезе һәм нәтиҗәсе әлбәттә безнең елдан ел үзенең киң колашы белән уздырыла торган Болгар җыенында. Без Болгар җыенын һәм бөтен Россия татар дине әһелләре җыенын беркайчан да аерым карамадык. Болгар җыены алдыннан 2 көн дәвамында дискуссион майданчыкларда, кишке шараларда, пленар утырышларда, инде 3-нче көн безнең Болгар җыенында уздырыла. Менә бу үзлексез система булдырылды бүгенге көндә. Һәм 72 төбәктән, мин хәтерлим, без әлеге җыенны уздырган вакытта 11 ел элек 40 төбәктән 700 делегат катнаша иде. Ә хәзер елдан ел география катнашучыларның географиясе дә һәм инде әлбәттә кызыксынуы да әлеге җыенның популярлыгы арта бара. Быел 70 илебезнең 72 төбәгеннән 1200 делегат. Әлбәттә, бу бик зур сан.
бухаводан алынган бузаганды түгел. Демек, бүтін дүния татар кынгысы бүгінгі күнде де татар дин әхілерінде бір майданға топлы алды. Біздің илебізде, әлбетте, дини ұйшмалар білен бір реттен татар ұйшмаларының бірге түрлі шаралар, уздырулары. Хам милли тұрмыш, хам динні үзіксіз рәуіште бір құшының екі қонатты кібік. Мен бұл екі түшіншені, милли тұрмыш, хам дин түшіншелерін бір қошанда айрым қоймас едім. Алар әр уақыт енеше боларға тиеш. И туған тіл сенде болған еңілік қылғамдығам. Бүйік шағырыбыз Ғабдулла Тоқайның сөзлері. Әлігі сөзлер бұйылғы жиынның шығары болды. Хамына мәғнәуи яғыда жиынның милли тұрмыш хам дейін есім астында ұзуы да, әлігі шығар астында ұзуы да, міне әлігі есімлер жесімлеріне тұры келді. Чүнкі бүгін біздің татарның мәркәсі болған Қазаныбызда, ең зор затлы биналарда, Қазань Экспода, Ильхам Шакиров есіміндегі концертлар залында 1200 елебіздің 72 түбегінен 1200 делегатыбыздың келуі, мінбәрлерден бары тек татар әдеби тілінде, татар тілінде шығыш ясаулары, милли тұрмыш хам дініне бірге өріп алып барған шығышлар, міне бұлар барысы да енді әлбетте бүтін дүния татар конгресінің іші турында сөйлей, хам татар дүниясының бүгінгі күнде ниқадар татарның мәркәзі болған Қазанға тартылу күшін көрсеткіші. Хам енді әлбетте ерақ күн шығыштан башлап Калининградқа хатлы біздің милли татар ұйшмалары білен бір реттен дини ұйшмаларының, татар дин әхілерінің әлігі жиында қатнашуы да ол зор көрсеткіш. Өз қыбласына туғыры қалған жиын алға табада дәуамлы болсын. Хам әлігі фикіріні татар дин әхілері өзләрі де әлігі жиында жеткірділер.